Дуслар, сезнең белән Гаяз абый һәм мин сезне Гади математика сәхифәсендә сәламлыйм. Озакламый минем чит илдә яшәүче дустымның туган көне. Һәм мин аны котлап аңа хат язырга булдым. Әле күптән түгел генә ул дустым миңа бер бик кызыклы вакыйга турында сөйләгән иде. Борын заманда аларның дәүләтендә шундый бер хәл була. Ике патша килешү төзиләр. Берсе әйтә: "Син миңа бирәсең бер капчык алтын, ә мин сиңа үзең ни кадәр телисең, шул кадәр җир." Беренче патша үзенең бурычын үти һәм бер капчык алтынны алып килә. Тик икенче патша хәйләли. Ул әйтә: "Менә сиңа. Менә шуның кадәр генә тукыма. Син бу тукыма белән күпме җирне каплый аласың, шул кадәр җир синеке." Нәтиҗәдә икенче патша менә шуның кадәр генә кечкенә тукыма ярдәмендә ярты дәүләт җирне үзенеке итә. Ничек дисезме? Хәзер сөйлим. Бу мәсьәләне шишәр өчен безгә кирәк кайчы. Әйдәгез әле бу кагаз кисәген үзенчәлекле бер ысул белән кисеп карыйбыз. Бу кагаз кисәген мин тасмаларга кисәм, ләкин кырларын кисеп битермим. Кагазны шундый ысул белән кисеп битерәбез һәм безнең нәтиҗәдә менә мондый тасма килеп чыгарга тиеш. Карагыз әле, кечкенә генә кагаз кисәгеннән нинди зур мәйдан килеп чыкты. Әгәр дә без тасмаларны тагын да таррак кисәк, безнең мәйдан тагын да зуррак булачак. Шуның белән безнең дәресебез тәмам. Әйдәгез әле бик матур бер гадәтне искә алабыз һәм үзебезнең якыннарыбызны бәйрәм белән котлап хат язабыз.